По скриптам. Казанның татар һәм рус символлары нинди? Без һәр интервью ахырында кунакларга шушы сорауны бирдек. Два объекта. Первый, и не только объекты, да. Первый — это национальный праздник Сабантуй, а второе — это национальная еда. Русский народ, который может дружественно жить с татарами. Это вот моя такая ассоциация. И второе — это... Почему-то Ленин мне приходит в голову, не знаю как, но, видимо, того, что сейчас мы активно с китайскими туристами тоже пытаемся взаимодействовать, это их интерес, поэтому, наверное, Ленин. Ну, лично для меня, конечно, такой символ, это два в одном, такой, это Казанский Кремль, да, это всегда очень в памяти у людей остается, что там вот и как раз и русское, и татарское, оно такое вот в очень концентрированном виде. Ну, в первую очередь, для меня, наверное, это с архитектурной точки зрения. Но для меня, наверное, это все-таки такие частные деревянные татарские яркие дома. Вот именно они как-то, не какие-то там особняки, там Апанаевых и кого-то чего-то, а вот именно эти милые настоящие жилые дома. Причем не только там в центре где-то, а вот в деревню едешь и видишь, что вот это вот русское, это там татарское, например, с этими воротами красивыми, расписными. Рус символ, он Кремль. Татар символы Кобан көкілі. Не шылай. Чөнки Кремль ол рус шәһәренең нигезе дип әйтергә керек, асылы йөрәге аның толпыны ушында менә. Кобан инде Кобан. Аның төбендә бар имештер. Безнең байлыклар, бөтен безнең үткән тарихыбыз хан заманы дип әйтергә керек. Аның барысы да шунда. Күл төбендә. Bizning мифыбыз ике Казан булды, аның арасында Булак елгасы, татар кешеләре рус өлешендә яшәмәгән, руслар татар өлешендә яшәмәгән. Әгәр в реальности бу размытый булды, чөнки ширкәүләр дә булды татар өлешендә, татарның байларның йортлар булды татар өлешендә. Шун минем өчен мин симбиоз өчен керешәм әле түгел, ләкин миңа бу көтелмәгән сюрприз булган әйберләр бик ошый. Шуннан минем өчен татар Казанның символы Алкин йорты Федосеев урамында һәм рус өлешенең символы 4 евангелистов ширкәве татар бистәсендә.